Шунда ничә яшь булды сезгә? 22 яшь. Сабир Забиров 1947 елның 7 апрелендә Свердлов өлкәсе Түбән Серга районы Акбаш авылына менә шундый 22 яшьлек ир булып әйләнеп кайта. Ул Бөек Ватан сугышына 1943 елның 3 августында алына. Ул вакытта аңа ни бары 17 яшь була. Сабир Кабир улы хатирәләре буенча Ленинград блокадасы өзелә һәм аны 364-нче аерым диңгез пехотасы составында Владивостокка хезмәт итәргә җибәрәләр. Соңрак алар Мурманск шәһәренә күчереләләр. Ватаннарын Токиода сугыш тәмамланганчы саклыйлар. 1945 елның июленнән ул Рус-Япон сугышында да катнаша. Шуласаң бетәрү түгел 5 елныкы. Авырында күрдек, нинда күрдек. Ботинка аякта. Сабир Кабир улы сугыш афәтләрен искә алырга яратмый. Бик каты сорагач, үлем белән күзгә күз килгән, каты яраланган көнен сөйләп алды. Мен минометчик булдык, батальонный, 82-нче калибр. Аның плитасы зор, сугын, 24 кило. Ул минең спинада я. Бу пуля Ярактан килде, арыган пулы булды. Вот, билекеңнән итте, аны яңа госпитальда школда тоттылар да, сугырып алдылар да. Ондан тишеп чыга алмады, сугын бирмәде. Бәхет минең. Якыннары, туганнары аны авыр кан куйгыч сугыштан 5 ел көтәләр. 47 елның апрель айында килеп кердем, 7 апрельдә. Өйгә таза сам. Хатыны белән Сабир абый 40 елдан артык гомер кичерәләр. 2 ул, 1 кыз тәрбияләп үстергәннәр. Бүген инде 17 онык балалары бар. Бабай безнең әле картаябыз бик шәп. Андыйга эшкә үзе бетә эшләй, өен үзе карап тораны килеп булышабыз үтә бездә. Күп булгас. Местәсе проблем со здоровьем бабайныкы шу аяк кына сызлый инде. Булай память, бөтен немәсе бик әйбәт. Тайфыксызланмаң. Семьяны әйбәт корырга кирәк, балаларны үстерергә кирәк, әйбәтләп карарга кирәк дип гомергә безнең картаябыз всегда шулай алып барды безне. Аңа бик зур рәхмәт. Сабир Забировның 16 медаль һәм орденнары бар. Оныклары һәм авыл халкы аларны елга бер тапкыр 9 май көнне күрә. Ләйсәнә Садретдинова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе.